Сегодня проходит международный этнофестиваль, значит, достаточно в таком организованном, в красивом формате. Я надеюсь, что это будет дальнейшей традицией. Мы договорились, что на следующий год все-таки мы еще откроем деловую программу, кроме того, чтобы будут пчеловоды здесь посещать. Ну и, как я говорил, мед и пчела для нас это не просто слова, это наши традиции, это наши гены, и это наше будущее, это что очень важно. Со следующего года будет оказана достаточно большая государственная поддержка непосредственно пчеловодам. И нашим традиционным пчеловодам, а также новым появляющимся промышленным пчеловодам тоже, что это очень важно. Бутарlar. Бутарик bunu koyacak. Evet gene bal, hatı balığın, koyuğuna. Балықларына рогинар, біздер стукада жүрген мұндары, мәскәден түрлі yoqlar. Мына бұл зардалы балдар атыла. Олай балықтар медальда стукардан тұр. Мәскәден алтынында медаль. Тұла біздер балдар. Eyvat balları. Eyvat. Бөлек кәйбет наша алтын апар. Бөлек тетні бұл. Әлі хатын айта алмайым. Аймайым. Solukçuluk yer yerinde, dergin avlunda, derin, huzur sürgün. Almağa ne de? Bunda ergine Uran. Ay bu kaşın aldı mı kanı? Folklor kollektivlar, mana yetakchilar qarag'izlar, hech ali boshqa teatraydan o'ylashga ilkasini baxtdir. Mana nima deyman? Bek shap balmuna. Ma tur yuka bala. Hayda. Avlımda baksalarım, dayımatları, tıngı işlevi köbürgendim balıkları, tıngı işlevi köbürgendim balıkları, hürmetleyin, kadirleyin, hürmetleyin. Bakırsandan da var bir tuzlu rahisi kurtmalı, benim yakta şifalı bana olayım tepkitegen, benim yakta şifalı bana olayım tepkitegen.
Biz sesке хутын, бөтә дөньяга танытып, арттырып милләт кутын. Ташламаһын безне кот. Хузур табигатьле бер яныбызда бал куртлары күз-күз булып бал йыйгандар. Бу яктан тотын. Urmanlar kuvalga kitken korksoluk, bir yanımda urmanlar kuvalga kitken korksoluk. Kırağay kurtlar silteler ormanga koyup soluk. Kırağay kurtlar silteler ormanga koyup soluk. Hatta baba kesimi borunguna kalgan o. Hatta baba kesimi borunguna kalgan o. Bir yanı oldu balkutun silterge gerektir. Bir yanı oldu balkutun silterge gerektir. Balının kanı elekten kim tanılgan. Başkurt balının kanı elekten kim tanılgan. Bari sürgen benimden. Hörmetli qonaqtar, hede umартасылары, солоқсылар төягі болған. Баллы төбәк Біриян елінде өткен халық ара Біриян балы Башқорт таны этнофестивалінде ихлас тәбрикләйбез. Безнең халык кунаксыл, онытмай йолаларды. Якты сырай милли ризык каршы ала кунактарды. Рәхим итегез, хөрмәтле кунактар. Рәхим итегез. Итә бала. Кымыт, бездә кымыт ошондой рәптә буларга көйтегез. Біриян бала халқымданын кытгаларга тарата. Шатбыз һеҙҙе күреүгә, Бірянебеҙ ерендә рәхим итеп. Belen baksawa yaşar, İttattan eş başılar. Gülderden gülge buna, pek kubbal yiyip taşlar. Kalmır, hala. Bashkirian beauty. Я председатель Государственного комитета по предпринимательству и туризму. Я, во-первых, поздравляю всех бурзянцев с тем, что это уже 4-й раз проходит. Мы вот в прошлом году делали республиканский календарь самых лучших событий. Мы собрали со всех районов, со всех министерств, какие события вы считаете главными, и мы их поддержим. Ну, нельзя поддержать 200, но поддержать самые главные, и самые интересные, и самые значимые, это, конечно, была наша задача. И вот мы 2-й год подряд участвуем, поддерживаем вот этот бурзянский фестиваль как одна из самых изюминок вот во всем календаре событий, которые у нас, а мы его распространяем в Москве, за рубежом, недавно в Японии, вот сейчас будем в Китае, вернее наоборот, в Китае, Японии. Поэтому, ну, скажем так, каждый год он обретает какие-то новые грани, он становится все больше известный по всей стране. Ну и он, естественно, служит, первое, это процветанию вот самого района.
он служит визитной карточкой республики. Ну, я надеюсь, он в конце концов приносит доход людям, которые приехали сюда и реализуют свою замечательную, самую вкусную продукцию. Сәскәләр һәргә дип татлы ут булып сыгара.
бары кырым икән, егетләренә күскергән вакытларның икән. Бүгін Бүрген жерінде 4-нче тапқыр халыкара Бүрген балы башкорт даны этно фестивале үтә. Бар дөньяга билдәле булган башкорт балының даны сулык-сулыктан башланган. Сулык-сулык җир йөзендә бер генә урында безнең хозур Бүрген районында гына хакланып калган. Шуңа күрә бүгенге этно фестивальдән тап безнең Бүрген районында нигез алып, елда зур байрам булып үтүе икеләтә безнең райондашларыбызга кыланыслы. Сараның төп максаты халыкара һәм төбәк-ара бәйләнешләрне үстерү, башкорт халкының борынгы шөгылен хаклап калу һәм киңәйтү, Бүрген балының данын арттыру. Бар дөньяга тарату да үзебезнең кортсыз сулык-суларның балын күмәртәләп һатып алуга өлгәшүгә олы максат булып тора. Халкыбызда бындай олы йыйындарды абруйлы кунактар сакырып, күрше-күләннәр менән аралашып, төрле бәйгеләр игълан итеп үткәрер булгандар. Борынгылыкты улылап, районыбызның сакыруын кабул итеп, баллы йыйындың мәртәбәһен арттырып, байрамга ямь өстәп килүче кунактарыбызга олы зур рәхмәт. Хөрмәтле кунактар, һезне улылап, сәхнәбез түренә сакырабыз. Рөстәм Денислам улы Шәрипов, Бүрген районы хакимияты башлыгы. Илшат Илдус улы Фәйзрахманов, Башкортстан Республикасы Хөкүмәте премьер-министры урынбасары, Башкортстан Республикасының авыл хуҗалыгы министры. Зариф Закир улы Байгускаров, Рәсәй Дәүләт Думаһы депутаты. Айнур Илгиз улы Бәйәмбәтов, Бүрген балы башкорт даны халыкара этно фестиваленең оештыру комитеты председателе. Хөрмәтле райондашлар, шулай ук бүгенге байрамда катнашалар абруйлы кунактарыбыз. Салават Тәлгат улы Сәгитов, Башкортстан Республикасы Хөкүмәте премьер-министры урынбасары. Руслан Захит улы Мирсаяпов, Башкортстан Республикасының тышкы икътисади бәйләнешләр буенча Дәүләт комитеты рәисе. Вячеслав Африкович Гилязитдинов, председатель Госкомитета Республики Башкортостан по предпринимательству и туризму. Илдар Исмәгыйль улы Габитов, Башкорт Дәүләт аграр университеты ректоры, Башкортстан Республикасының Дәүләт йылышы Корылтай депутаты. Борис Николаевич Мелкоедов, руководитель агентства по печати и средствам массовой информации Республики Башкортостан. Искәндәр Рәүф улы Әхмәт Вәлиев, Башкортстан Республикасы башлыгы хакимиятенең мөрәҗәгатьләр һәм гражданнарны кабул итү идаралыгы начальнигы. Тәлгат Талха улы Кинябаев, Бүрген районы муниципаль район советы рәисе. Марат Рәис улы Латыпов, Башкортстан Республикасының гадәттән тыш хәвефсезлек эшләре буенча җитәкчесе. Зәки Арслан улы Әрибаев, Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының доценты, Башкортстан Республикасының Язучылар союзы рәисе, дәүләт йылышы Корылтайга 6-нчы сакырылыш депутатлыгы кандидат. Кадерле кунактар, хөрмәтле райондашлар, һеҙҙең барығыҙҙы ла изге Бүрген ерендә ихлас сәләмләйем. Байрамда ял итеп, аралашып, күтәренке кәйеф менән ҡайтыуығыҙҙы теләйем. Матур юлаға әүерелгән Бүрген балы башҡорт даны халыҡара этно фестивале йылдан-йыл киң танылыу ала.
байрамдың киң масштабта оештыруы халыкка үз товарын хату мөмкинлеген бирә. Данлыклы бөрьян балы, бөрьян корты һәм ата-бабаларыбыздың борынгы кәсебе солык-солык бары бездә генә хакланып килә. Бүген ул дөнья базарында республиканың, районыбыздың якты йөзен яктырткан брендка әверелде. Сифатлы бөрьян балы һәр вакыт зур һорау менән файдалана. Киләсәктә лә ата-бабаларыбыздың аманатын хаклап, бөрьян кырагай бал кортын үзенчәлекле шөгыль буларак билдәле солык-солыкты хаклап калырга һәм уны үсеп килүсе буынга yetkirергә бурычлыбыз. Бүгенге мәртәбәле байрамдың төп максаты борынгы кәсепте артабан үстерү, башкорт халкының йолаларын тергезү, кортсыларга үз товарын хатырга мөмкинчелек бирүгә һәм 2021 елда Башкортстанда үтәсәк Апимондия халыкара конгрессына әзерлеккә кайтып кала. Хөрмәтле байрамда катнашучылар, елдан-ел безнең районда кортсулык менән шөгыльләүчеләр ханы арта бара. Үзен-үзе аклаган был юнәлеш бүген күпләрнең яшәү сыганагына әйләнде. Бүгенге көндә районда бөтәһе 6545 корт гаилә хисаплана. Бөтә төр хуҗалыктар тарафынан 1160 центнер бал yetiştirilгән. Хуңгы елдарда был кәсеп менән яшьләрнең күпләп мавыгы куандыра. Улар ошондай сараларды күреп, тәрбия һәм тәҗрибә ала, ата-бабаларыбызның борынгы кәсебен өйрәнә. Шулай ук был юнәлештә төпле өйрәнү яһәтеннән районыбызның 6 урта мәктәбендә кортсулык дәресләре алып барыла. Укучылар төрле конкурсларда катнашып, призлы урындар яулайдар. 2018 елда үзләренең тикшеренү эшләре менән Киров калаһында үткән бал кортларының мөгъҗизәле дөньяһы Бөтәрәсәй фәнни тикшерү конференциясында Гаделгәрәй мәктәбеннән Денислам Юмагужин 1-нче дәрәҗә, Аскар урта мәктәбеннән Байслан Ибраһимов 3-нче дәрәҗә дипломга лаек булдылар. Әйткәндәй, улар икеһе лә кортсылар династияһынан. Киләсәктә лә район укучылары ата-бабаларыбыз калдырган кәсепте лаеклы дәвам итеп, был юнәлеште үстерергә булышлык итердәр дип ышанам. Хөрмәтле райондашлар, кадерле кунактар, бүген бөрьян йөре һәр юнәлештә көндән-көн үсешә, яңа һулыш кисерә. Социаль инфраструктура, заманча һәм уңайлы шартлар булдырыла. Райондың катнашлары яшәеш кимәленең үсеше бал кортлары кебек тырыш һәм бердән райондашларыбызның да хезмәтенә бәйле. Добрый день, уважаемые друзья, добрый день, уважаемые грузианцы, дорогие пчеловоды, уважаемые коллеги. Башкирское пчеловодство, ули, мед, пчелы – это для нас непростые слова. Это наши гены, это наши традиции, я уверен, это наше будущее. С этого года мы по инициативе главы Республики Рустема Закировича Хамитова принимаем государственную программу по развитию пчеловодства. У нас будет два направления: поддержка традиционного пчеловодства, а также поддержка промышленного пчеловодства. Есть две инициативы. Это в первую очередь сохранение бурзианской, башкирской пчелы. Это будут резерваты, которые будут закрыты для развития племенного пчеловодства. А также мы с этого года поставим достаточно большое количество субсидий на поддержку. Это на покупку ульев, это на покупку специальной техники, пчелоинвентаря, а также на разведение племенных пчел. Но мы сегодня имеем всего-навсего 12 тысяч тонн, хотя мы первые в России, но потенциал для нашего развития более 100-150 тысяч тонн. Только одна Германия потребляет около 90 тысяч тонн меда, поэтому потенциал развития для нас огромный. Нам очень важно, чтобы пчеловоды объединялись, поэтому мы создаем программу по объединению пчеловодов и других фермеров в кооперативы. Вместе мы должны быть сильнее, вместе мы должны производить больше. И все-таки мед, пчела – это наши гены, это наши традиции и наше будущее. Поздравляю всех с праздником. Спасибо. Зур бал байрамын котлайм, һәргә итәнлек, һаулык теләйм. Менә үзебезнең халкыбызның горурлыгы булган, республиканың горурлыгы булган, үзебезнең менә шул башкорт балана арналган шундай байрам үткәрү район хакимиятенә, бөтен бөрьян халкына, әлбәттә хөкүмәтебезгә зур рәхмәт белдерәм. Чөнки ул үзебезнең халкыбызның горурлыгын тагын да арттыру өстендә эшләгән әйбер бит ул. Чөнки кеше белергә тиеш үзебезнең халкыбызның бул балында. Әлбәттә безнең менә башкорт балының иң тәмлеһе, иң файдалыһы ул ошо бөрьян
yerinde sığırıla, Büryan kurtarıya. Minin karamakka şunun içinde bizim buna Büryan rayonu, Büryan halkı Balatava boyunca bizim Respublikalar birinci urunda tıra. Hem min ulayım bu baldın Uydinin beti düşmehe, sifat düşmehe, hem biz hep birincilikte Büryanlar bir kim gele bir mesele tip ulayım. Donyala king taralgan başlık balının bizim Paris'da birinci altın bin algan balabızı bizim başlık bal dip hatoslar kübeydi. Hungu vakitte şunun için erge vakitte bedere dumahında kanun karaybat, o kanuniyet kakka yaraşlı her bir yerde sıkkan eybirdin sitirde onun isminin hatırga soktarı bulmayasa. Mana bizim başlık balının ismin bütün Silab ülkehinde mi ol, Rımbol ülkehe bulhun ol, ile Tula ülkehe bulhun ol, ular başlık bal dip hatırga soktarı bulmayasa. Minin karamakka bedel kanuniyeti kabul ettik ol. Mana bizim Büryan balı için, umumen başkut balı için bik zor fayda bulasak, şunda izgi köngüllü, nıktırış Büryan halkın şu bayramına kutlayım, istenek halık dilerim, birge bulayık, hem elbette o da bizim başkut balındanın istereyik. Şulay oku Gali Ekber avlun biz bile bir soluk sular avlı ikenin. Elbette dağın bir oşu avuldan sıkılsa soluksu Nedir Galiyev, ulu İlnur mınan. Rahim etigin. Nedir Galiyev. Kutamağınan memnun nadirşin. Rahim etigin sahne bitirine. Kortlarda kod edip tutulsa Maksud alınan Hasan Şerifulu Mustafin. Işık Maksud alınan Vasili. Бүгінгі bayram Büryan rayonunda ул бик зур біздің электен келген ғұрып ғадатты көтерәти булайым. Бүгінгі күнде бит мына Башқұртстан аның даны немеменен бар. Бүтек аның ғұрып ғадатты тарихы электен келген біздің ата олатайлардан қалған мына бір урында ғана дүнияла қалған мына сұлық бал құртын өттіріп, бар құртын тәрбиелеп, балаларды тәрбиелеп. Мына хәзер ул үдебедің районны өсөн, үдебедің республика өсөн, үдебедің Ресей кемеліне бит кенә түгел, бүті дүния рахына сыға. Мына үдегет бәләгет Апимондия бар була битінде 21-нче елда була Апимондия. Ул элегелектән мына Башкортстанда ул мына безнең бал корты менән чыгалганнар. Әйтеп китәйек, Советтар Союзы булганда булды. Мына югары белем бирү йорттары Башкортстанда булды. Безнең аграр университетында булган авыл хуҗалыгы институты булды. Һәм Тимирязевкала, ул Мәскәүдә. Анда бүте илдерден, Вьетнамдан, Пакистандан, нәмәләрдән килеп укыдылар инде. Хәзер дә бит, менә без аграр университетта булып, менә ошо Бөрьяндә безнең база бар. Яңа Акбулат авылында шул үзебезнең менә Бөрьяндән килгән qararlıq üçün işləyib də biz, universitetdə işləyib. Min buna özüm də şatman, qıvanam bizim rayonda şunday tarixi bulğan üçün. Şunu ortavanda birgələb üstürüb, bunun kilesəgə bik olu tip uylayım. Sizə zor rəhmət bu uyuşturucularga. Aldağı kilesəgənin bik zor. Нету? Нет. Ебать-то! Валла, ебать-то! Хорошо. Не дай матур, Потом собираете мед. А вы откуда приехали? Все вместе, что ли?